Qarali Venera, sen nişe göreysin? Bizden tatar xатын kızları kübürek brüniyet jırşlarını yaratalar mı? Әллә инде baribir blondin yigitlerge üstünlük bireler mi? Ренат, мен қалса хатын қызлар ғана түгіл, ир-атлар да матур тавышлы, мұңлы жыршыларны яраталардыр. Dürüst әйткәндә беләм мин ул матур, моңлы тавышлы җырчыларны, үзләренең капкара көдрә чәчләре белән, капкара шомырт күзләре белән, капкара кашлары белән бөтен татар хатын-кызларының йөрәкләрен яндырып йөриләр. Қарайлы, қойшадан берлі сен бүтін татар хатын қызлары үшін біршіла башладың әлі. Әлі енді бүгінгі герой бізні көріп, біраз иқтибар кемір deyip Минме, Венера, yok борчылмыйм, киресенчә тамашачылар бүгенге тапшырудан ләззәт алып утырачаклар. Шуңа күрә сузмыйк, әйдә башлыйк тизрәк. Хайырлысы. Киттек. Selam dostlar. Эфирда қонақ бит шоу, студияда Ринат Галескер. Һәм Венера Аитова. Бүгінгі қонағыбыз сізге бик яхшы таныш кемнәрдер, аны татарның Тарканы ди. Біреулер Италия җырчылары белән чагыштыра. Өченчеләре исә алканат вакытларыннан ук яратып өлгергәннәр. Нәрсәгә булса да, һәрбер тамашачы аның һәр иҗат җимешен түземсезлек белән зарыгып көтеп ала. Ринат, дөресен әйтергә кирәктер, без үзебез дә әлеге очрашуны зур сабырсызлык белән көтеп алдык. Әлбәттә. Татарстанның ат казанган артисты Артур Исламов бездә кабаттан кунакта. Артур, сәлам. Ничек хәлләр, ничек килеп җиттең? Шундый шат бу сине студиябызда сәламләргә, Артур. Мин дә бик котырып шат. Кытырып. Әле алай дип әйткәннәре юк, алай дип әйткәннәре Ой, юк. миңа бу бик ошый. Артур, соңгы вакытта син гомумән бер иҗади вулканны хәтерләтәсең. Татарча, русча каверларын чыгып килә. Шилтилләр дә бар. Хәтта шул ук вакытта чак гүзәл үзенең яңа җырларын, гомумән яңа стильдә. Әлбәттә, без инде әйттек, тамашачылар сине яхшы белә, әмма яңа амплуада әле алар бүген сине үзләренә яңача ачырлар дип ышанасы килә. Гомумән әйтәлем, менә бу каян килде әлеге идея һәм менә бу яңа чор тормышыңда башланды дип әйтергә буламы, иҗади тормышыңда? Һәм нәрсә белән бәйле бу? Нәрсә белән бәйле? Нәрсә сәбәпче? Кем сәбәпче? Рахмат, достар. Шунда соңгы арада минем иҗатым инде шундый үзгәрешләр кичерә. Бу миңа бик тә ошый, чөнки мин үземне яңа стильдә, яңа юнәлештә күрә башладым, һәм таба башладым. Моңа кадәр инде мин барыбер шул экспериментатор булсам, хәзер мин инде үз юлымны таптым дидергә кирәк, һәм үз менә шул юлыма аяк бастым. Бу бик тә шатландыра, чөнки моңа кадәр булмаган стильләрдә эшли башладым. Инде бу менә соңгы арада эшләгән минем юнәлешем, ул инде беренче чиратта безнең татар җыры сәнгате, татар җыр сәнгате ул байысын дип, һәм инде ул менә шундый яңа краскаларга байысын дип, һәм инде ул төрле булала икәнен күрсәтәсем килә, һәм ул шундый югары дәрәҗәдә, югары сыйфатлы музыка булала икәнен күрсәтәсем килә. Менә шундый максат белән бүген яшим. Мондый юнәлеш, мондый стиль, мондый образ юк иде шикелле, менә бер ялган әйтергә була, име? Нәрсә тәргиш бирдек? Илһам чыгардагы алмашындымы? Артурга мондый сорау бирергә ярый микән? Бәлки яңа продюсер белән эш башлагансыңдар. Әйтәр сиреңне. Соңгы арада мин үзем продюсер буларак эшли башладым. Шуның өчен менә гомумән шушы җыр сәнгате ул чын профессионал дәрәҗәсендә ничек булырга тиеш микән дигән шундый сорау кызыксындыра башлады мине. Һәм инде шундый төрле күзәтә ул безнең дөньяда нинди хәзерге вакытта музыка бар, һәм нинди юнәлешләр эшли, һәм безнең менә татар музыкасын ничек булырга тиеш дигән сорау куеп, үземә шу сорауларга инде мин җавап табарга тырышам. Һәм Бусы бер. Икенчесе, җиткәндер яшем, җиткәндер вакыт мәхәббәт турында җырлыйсы килә башлады. Һәм моның өчен бәлки бу чын хатын-кызга башланган һәм чын хатын-кызны хөрмәт итеп җырлый торган җырларга аның өчен үсеп бетергә кирәктер. Чөнки аны төбеннән аңлап мәхәббәт җырларын чын дәрәҗәсендә үз күңеленнән чыгып туймасаң, аларны миңа хәр җырларга кирәк түгел. 18 яшьтә, димәк, андый җырларны шундый тирән мәхәббәтне аңлатып булмый дип уйлыйсың син. Бу нәрсә белән бәйле? Мин үземә килгәндә 18 яшьтә, мәсәлән, мәхәббәт җырлары минем җырлаган юк иде, гомумән иҗат иткәндә юк да андый җырлар белән, чөнки безнең гомумән
ул вакытта күбрәк алканат, рок, да булса патриотик җырлар, шундый төрле темаларга, хатын кызга хөрмәт дигән әйбер минем яктан бик көчле. Бу нәрсәдән башлана? Бу бала табудан башлана. Бу бала табу ул әлбәттә хатын кыз өчен иң мөһим һәм инде ир-атлар аны шул дәрәҗәсендә менә тоеп нәрсә кичергән бала тапкан хатын кызларын. Мин беләм бу тойгыларны. Чөнки нәрсә кичергән хатын кызның. Менә шуннан соң минем ничектер теге карашым үзгәрде. Карашым үзгәрде һәм күбрәк менә шундый җырлар, шундый уйлар килә башлады. Артур күптәннән сорыйсы килеп утырам. Менә чагыштырулар бар бит инде, чагыштыралар итальян җырчылары белән, төрек җырчылары белән. Ничек карыйсың? Фикерең нинди? Уңай карыйсыңмы? Тискәре фикердәме син? Ачуыңны чыгарамы синең бу чагыштырулар һәм төрек җырчыларына карашың ничегрәк бигрәк тә тараканның иҗаты сиңа ошыймы юкмы? Уңай карыйм бу чагыштыруларга, ул бит чагыштырсалар гомумән культлар белән чагыштыралар. Культовый җырчылар белән. Шуның өчен кешенең бит аның беренче чиратта кем белән чагыштырырга икән дигән сорау туа. Кемгә охшагансың әле? Кемсең әле бу? Беренче шундый сорау да. Аның бит бернинди начарлыгы да юк, әлбәттә инде ул кешедә шундый ассоциация туган икән, ул күрә бу шундый җырчыга охшаган. Димәк бу җырчыга ниндидер интерес бар. Һәм инде аннан соң үзе җырчы белән кызыксына башлый кеше. Тарканга килгәндә, мин аның концертында булган кеше топ музыкант, топ. Утлы, дәртле җырчы дип әйтәсең. Әлбәттә. Менә утлы, дәртле дигәннән әйдәлек кавер җырларын хакында сөйләшеп алыйк әле. Гомумән, каян килеп чыкты әлеге идея һәм син уйлаганмы бу шул дәрәҗәдә халык арасында популяр булыр, шулай җылы кабул ителерләр, рус теленә тәрҗемә ителгән җырларны татар теленә дип. Зинһар төнне ашыктырма, бәлки яңадан башларга, безгә яңадан башларга азапланма. Гомерем шулай узар микән, сине генә көтеп, ялгызым өстәл янында суыңа шәйләр ишеп. Бу инде безгә бит шул ук теге эксперимент ягыннан килгән идея, аның теге аерым тарихы юк. Безнең телдә шушы танылган җырлар ничек килеп чыгыр микән, ничек була ала микән дигән генә сорау белән эшләнгән. Димәк, булар әле дәвам итәргә мөмкин. Булар дәвам итәргә мөмкин. Кызык килеп чыга. Минемчә бик тыңлаучы ягыннан, караучы ягыннан бик тә интерес бар. Менә кызыксыну бармы безнең халыкта экспериментларны ничек кабул итәләр дип сиземлисең? Бик тә яхшы кабул итәләр. Элек ничектер авыррак кабул итәләр иде кебек. Хәзер моңа җиңел карыйлар, чөнки хәзер менә кавер дөньясы дип әйтергә кирәк. Бу каверлар бүгенге музыка дөньясында аерым урын алып тора дип кирәк. Чөнки менә хәзер элеккеге мәсәлән җырларны алсаң, аларга 3-4 кавер гына табып була һәрберсенә. Һәм миңа кызык булды, менә безнең шук танылган җырлар, 90-нчы елдагы җырлар, без үскәндә тыңдырган җырларга шундый стилен әзрәк яңартып, үземнең стилне өстәп, шундый эксперимент эшләп карага. Һәм ул тагы да яхшырак килеп чыкты. Тамашачы менә шушы стильләрне инде яраткан җырларына ничек кабул итте? Һәм үзләре, син бит инде әлеге җырчыларны бик яхшы беләсең. Алар үзләре ничек кабул иттеләр? Үзләре бик уңай кабул итәләр, чөнки мин бит инде теге үземнән чыгып эшләмим. Әлбәттә, мин артистлардан рөхсәт сорыйм башта. Ул бит алай гына эшләргә тиеш түгел, барыбер ул аларның танылган үз җырлары һәм бу iki яктан да дөрес булырга тиеш. Алар бик тә инде шатланып кабул иттеләр бу экспериментларны, чөнки бу җырларны көтелмәгән, берәү дә көтмәгән мондай стильдә эшләп була икәненә. Гомумән, шуның өчен шулай яңа шундый яңа әсәр кебек килеп чыкты инде ул. Кайсы стиль сиңа якынрак бүгенге көндә? Кайсы үземнең юнәлешне киләчәктә? Үземнең юнәлешне барыбер шул поп-рок стилендә алып барачакмын. Бу инде әле бүгенге соңгы арада чыгарган җырлар, алар төрле стильләрдә булдылар. Инде менә киләчәктә туры бер юл алып, әлбәттә, ул поп-рок стилендә булачак.
Егетләр безнең әңгәмәне туктатасы килми, шулай да тукталып, әйдәле бер матур үзең язган бер җырны ишетеп китик. Uçradın sen bəxtime, kızlar bulalar türlü, başkalarına gözüm düşmü, seni kurgenden birle, yolu buldun yüreğimni, mehabbet tukakmada, her kurda aşık bulup, sıklanıp duyalım min sana qarab, dertlim, güzelim, sen benim sükenim göz nurum, maturum, dertlim, güzelim, sen benim sükenim göz nurum, maturum. Kralın üzüm bir günde, kilesini kurası, tenin bula bağıp düşüp, kabat tübese, yanlarında gül bularımın, gitse de ahır zaman, kalkıtasın hislerimle, yaratıp duyalım misinle haman, dertlim, güzelim, sen benim sükenim göz nurum, maturum, dertlim, güzelim, sen benim sükenim göz nurum, maturum. Singine maturum. Singine maturum. Dertlim, güzelim, sen benim sükenim göz nurum, maturum, dertlim, güzelim, sen benim sükenim göz nurum, maturum. Dertlim, güzelim, dertlim, güzelim, dertlim, güzelim, sen benim sükenim göz nurum, maturum. Эфирда қонақ бит шоу сөзді Ринат Галескер Һәм Венера Аитова. һәм Татарстанның ат казанган артисты Артур Исламов. Үзе. Артур, кем алып килде сине музыка дөньясына? Кемгә рәхмәтле син бу очракта? Гаилә хәлем турында бераз гына әйтеп китсәң була шушы мизгелләрдә. Мен өзім музыкаль гаиләдә тудым. Минем әтием дә, әнием дә, алар бик оста җырчылар. Алар элек легендар Агыйдел ансамблінің солистлары булган кешеләр. Инде алар төрле Россия өлкәләрендә гастрольдә йөргән кешеләр. Шуның өчен мин кичкенәдән музыка, җыр арасында үстем һәм инде беренче җырларны да минем инде ата-анам таныштырды. Аларга зур рәхмәтем. Һәм алардан әлбәттә бу бирелгән миңа шундый бүләк әйтергә кирәк. Алар юлны инде сиңа демәк сайлаганнар иде. Сиңа башка юл юк иде, Башка юл дип ул бит әле теге баланы ниндидер юнәлешкә җибәргә теләргә мөмкин. Менә минем кичкенәдән үзем гашык булдым музыкага. Минем әти музыкадан тыш шулай көрәшче. Мин инде кичкенәдән шулай ук спортка биреп, мин көрәш белән шөгыльләнә торган идем. Инде әлбәттә әни музыкант булар, ул профессионал музыкант. Әни инде менә үз юнәлешемне сөйләде. Мин шу музыка юнәлешен сөйләдем.
Чөнки теге кечкенәдән шушындый музыкага гашык кеше дип әйтергә кирәк үземне. Һәм төрле миңа музыка, төрле шундый стильләр миңа кечкенәдән үк бик тә кызыксындыра башлаган иде. Нинди музыка ишетәм, ул шулай кулакта кала. Аннан тыш мин баянда уйный идем кечкенә чагында. Мин баян классына укырга бирделәр. Әлбә җырга тиклем җырлаганчы әлбәттә. Аннан соң гитарада уйнарга өйрәндек. Аннан соң фортепиано уйнарга өйрәндек. Шулай гел музыка арасында үсеп, әлбәттә инде әкренләп җырга барып җиткән кирәк. Хәтерлисеңме гитарада өйрәнгән беренче җырыңны? Баланы ул вакытта инде Виктор Цой, ул да үсә ДДТ, гитарада иң беренче шуларны җырларын өйрәнәсең әлбәттә. Теге һәр гитарада өйрәнгән баланың шул бер юлы Цой, ДДТ, Купитлюра. Купитлюра һәм Давидо һәм башкалар. Хәзерге вакытта бармы кумирларың, мәсәлән, ул вакытта шул ДДТ, Цойлар булса, хәзерге вакытта әйтә аласыңмы, менә шул артистлар минем кумирларым дип? Хәзерге вакытта юк. Җырда беренчел нәрсә синең өчен, Артур? Сүзләрме, көйме, аранжировкамы, әллә инде халыкка җиткерү манерасымы? Иң беренче чиратта нәрсә дип уйлыйсың? Хәзерге элек ул күбрәк көй булса, хәзерге моментта ул сүзләр. Безнең мин инде менә күзәтә башлаганнан бирле үз юлыма инде күп игътибар эшлим хәзер, чөнки бит инде яңа старт алынды дияргә кирәк минем иҗат тормышында. Мин шуны сиздем, безнең менә шундый җиттән тирән мәгънәле, мәсәлән, мәхәббәт турында шигырьләр җитеп бетми, ягаса безнең татар сәнгатендә. Тирән мәгънәле, ул теге чәчәкләр җидем сиңа, андый җырлар бар әлбәттә. Менә хатын-кыз өчен ул нинди, менә андый җырлар юк. Менә шундый сүзләргә, шундый җырларга күбрәк минем игътибар итәсем килә бүгенге көндә. Артур, менә репертуар турында бераз сөйләшеп алыйк әле. Ничек туплыйсың син репертуарны? Син үзең язган җырларны күбесенчә хәзер башкарасың бит, шулай бит? Соңгы арада мин үзем язган җырларны башкарам, үзем иҗат итәм. Бу инде минем өчен шулай ук ачыш булды. Минем яшен әйтмим инде. Айрым яшькә кадәр бер тапкырда үз гомеремдә шигырь язып караган юк иде. Бу башланды берничә ел элек. Үземә менә шундый сорауларны бирдем, нишләп менә шундый җырлар юк. Һәм язып карап булдым, килеп чыкты. Чөнки Һәм ничек кенә? Килеп чыкты һәм иштә нык борчыган димәк ул сорау. Һәм аны менә җавап табарга кирәк иде. Һәм портал ачылды хәзер. Портал ачылды һәм алар менә бер-берсе арты китеп бардылар. Ул җырлар. Синең алга таба димәк син үзеңнең җырларны гына башкарачаксыңмы? Я булмаса Юк, ул дөрес әйбер түгел. Үземнең җырларымны җырлау шулай ук дөрес түгел, чөнки безнең бик тә таныклы язучыларыбыз бар, шагыйрьләр дә бар. Искитмәле безнең менә композиторлар да, язучылар да шигырьләрне алар белән контакт табылырга кирәк. Аларга юнәлеш, аларны шулай ук дәртләндерергә кирәк, һәм аларга юл күрсәтергә кирәк. Алар барсын да эшли торган шәхесләр. Һәм ул шулай булырга тиеш, чөнки мин беренче чиратта үземне язучы буларак түгел, ә җырчы буларак күрәм. Һәм инде ул җырчы үзенең генә җырын түгел, үзеңнең генә җырлый башласаң, кабатлана башлыйсың барыбер. Әйе. Кабатланасың. Кызык, менә безнең танатлар белән аларның шушы музыкасын тотып карага. Дөрес әйткәндә, Артурның иҗаты, Артурның җырлары шул алканат дәвереннән бирле кызыклы текстлар белән аерылып торды һәм ялгышмасам, без инде әйткәнебез дә бар, Илназ Гараев бит әйеме, фамилиясе ялгышмасам, башларга дигән җырның текстын кем язды? Башларга дигән текстны Илназ Гараев. Илназ язды. Миңа бик ошый ул җыр. Менә син әйткәнең бит, Артурның җырлары синең плейлистта булачак дип, ул җырлар миндә инде бар, Венера дөрес әйткәндә. Безнең яшьлегебез әлеге җырлар белән узды, шуңа бу шаккатмалы түгел. Сорап бирмәле. Менә бераз гына барбы да әзбек күпме яза торган кеше буларак, җыр язу, җыр иҗат итү берничә этапка бүленә. Кемдер сүзләрдән башлый, кемдер көйдән башлый, аннары аранжировка, яздыру, сведение, мастеринглар. Сиңа кайсы этапы күңелеңә күбрәк хуш килә? Җырның тудыру процессы. Иң беренче идея,
Һәм ул җыр нәрсә турында барырга тиеш, нинди проблеманы күтәрә ул җыр, менә кемгә багышланырга тиеш. Менә шул этапта һәм идеяга шушындый интонациялар, музыка килә башлый әкренләп кенә. Беренче чиратта менә шул идеяны тота белергә кирәк. Элек тизрәк языладыр җырлар. Бүгенге көндә миңа башта илһамланырга кирәк. Башта канатланырга кирәк. Ниндидер ситуация белән, ниндидер күренешләр белән хәзер барырга кирәк. Һәм теге җырлар бик тиз генә языла торган түгел. Шуның өчен теге җырлар да ул теге үсә, алар теге мәгънәсе буенча да, теге музыкасы буенча да үзгәрәләр. Шуңа Илназга килгәндә, Илназ инде ул без яшь үсмер чагында мин искитәдер яңа ничек шундый тирән җырлар, сүзләр яза алганына, ул әлбәттә мәхәббәт темасы да ул анда шундый теге төрле аерым икенче темаларга мин шуңа әлбәттә Илназ белән безнең иҗади процесс ул менә булай теге 5 минут эчендә без бер-беребезне шулай тиз аңлый торган идек. Бик тиз килеп чыгадыр вакытта җырлар. Илназның чыннан да темалар диапазоны гаять. Анда. Әлеге Алканат төркеменең җырлары турында сүз бара, дуслар. Әгәр дә кемдә булса аңламаган икән, гомумән алганда әлеге җырлар бит бүген дә актуаль. Бүген тыңлыйсың, алар бүген дә актуаль. Әзрәк шуңа әйләнеп кайтыйк. Алканат турында да сөйләшеп алыйк әле алайса. Шундый хис юкмы үзегездә, сез паровоздан олдарак бара идегез дигән? Biz битендә новаторлар. Безгә кадәр ул музыканы эшләгән кеше юк иде, ул стильне алып баручылар юк иде. Шуның өчен без белдек ул вакытта кайсы кергәнебезне. Шуның өчен бу беренче чиратта безгә ошый иде аның белән шөгыльләнергә. Һәм без үзебезнең беренче чиратта татар музыкасы шулай булырга тиешкән дип горурланадыр ул вакытта. Өлкән буын тамашачысы бар, яшь буыннар бар. Ләкин хитларга килсәк, хит барлык буыннарны да кулачлый шикелле. Хит язу сирен сорыйсы килә синнән. Ничек рәк язсак, ниндирәк темаларны кузгатсак, бу җыр хит була. Бармы хит җырларның сире? Аерым рецепты юк хитның беренчектә бер кашанда. Ул беренче чираттан шул йөрәктән чыгып язылган җыр икән, аны тотып алалар, электрип алалар аны тыңлаучылар. Шуның өчен теге аерым гына хит язуның рецептын сезгә берештә бирәм. Аны халык әгәр дә кабул итеп була икән, ул бит хитне бит язучы эшләмәй, аны халык эшли хит итеп. Тыңлаучы, гомумән хитне гына түгел, артистны халык эшли. Халык тыңлый бит беренче чиратта. Тыңлаучы тыңлый, аны артистны халык үстерә. Шуның өчен монда аерым рецепт юк. Халык каршы икән, керә икән җырын, димәк син дөрес җыр язгансың. Дөрес проблеманы күтәргәнсең. Хитлар дигәннән, Артур, сезнең бит менә шушы Алканатның да җырлары арасында аеруча популяр булган җырлар бар. Әйтик, Салават абый белән җырлаган Язмыш җыры шулай бит. Андый җырлар гомумән кайдыр киштәгә китергә тиеш түгел кебек, миңа ул ничектер гөнаһ кебек хәтта тоела. Әлеге җырлар синең иҗатыңда урын табырга мөмкинме? Алканат ул минем генә эшләгән шушы проект түгел. Беренче чиратта минем Илназ дустым белән бергә эшләнгән, бергә иҗат иткән безнең иҗат җимешебез ул. И Алканатта Илназдан тыш була алмый беренчектә. Шуның өчен мин дә Илназны хөрмәт итеп, аның эшләгән барлык эшен хөрмәт итеп, Алканатның җырларына бер-беребезсез без тиярмибез дигән шундый сүз бирештек. Һәм әлбәттә халыкка кергән икән инде ул җыр. Ул Алканатның җыры булып кала. Һәм Салават башкарганда Язмыш җыры махсус Салават стиленә, махсус Салават абыйның тавышына язылды. Әлбәттә без аны уйладык, ничек килә аның менә көе шулай ук аның тавышына туры килер итеп шулай килде. Шундый матур процесс булды ул җырны язу. Шунда да без аны менә йөрәктән яздык. Сүзләрен дә, музыкасы да шулай тудан. Һәм менә әйткәнемчә инде йөрәктән языла икән җыр, ул халык аны тотып ала инде барыбер. Әлбәттә инде сол әйтергә кирәк, Салават искиткеч башкарды ул җырны. Айларга итсә дә өмәр язмышларым, туган ягым минем канымда. Эске сүрәттә шул кечкенә
ise yanında Enkeylerinin yaşağında Biz элекеге хитлар турында гына сөйләшеп утырмыйбыз, яңа хитларны да ишетәчәкбез. Әлбәттә синең башкаруыңда. Мактарга телеймен сине бүген мактарга Кайгылардан сине якларга Елмаюың сихри тылсым Сакларга Синең йокыңлы теле сакларга Мәңге бирмәмен сине ятларга Уртак бәхет насыйп булсын Яшәргә Синең белән бер йортта яшәргә Иң назлы сүзләр белән дәшәргә Бары син миңа кирәк Башларга Гаилә тарихын бергә башларга Бергә әйләнеп матур картларга Мәңге булырмын терәк Мәңге булырмын терәк Yolun birgəlep atlarga Yügrüp menip in biye qatlarga Sina yıldızlar başıya İrkele Seni her gün nazlap hem irkele Balaları biz bilen birgele Sina jırlarga methiye Yaşarga Senin bilen bir yurtta yaşarga İng nazlı sözler bilen deşerge Bari sen mina kirek Başlarga Koyle tarixin birge başlarga Birge eğlenip matur kartlarga Мәңгі bulurman direk Мәңгі bulurman Başlarga Koyle tarixin birge başlarga Birge eğlenip matur kartlarga Мәңгі bulurman direk Мәңгі bulurman Biz қабаттан эфирда дәвам итәбез һәм бездә кунакта Татарстанның ат казанган артисты Артур Исламов. Имидж турында сөйләшергә әйдәгез шушы мизгелләрдә, әйеме? Инде җырлардан, элеккеге хитлардан әйләнеп кайтабыз бүгенгесе көнгә һәм Артурның бүгенгесе булган имиджына. Син ничек уйлыйсың, бер татар аудиториясы белән генә сәләтеңне чикләү дөрес микән? Алга таба син мәсәлән башка телләрдә дә, башка сәхнәләрдә дә иҗат итәргә әзерме? Голливуд, Болливуд дип әйтмәкче булсаң инде. Голливуд, Болливуд. Нигә юк? Birinci şiratта мен татар olarak, мен татар жанлы кеше. Һәм безнең büyük milletimiz бар. Үземнең милләтем бар. Минем милләтемдә әле минем уйлавым буенча бик тә әле эшләнмәгән, бик тә шундый яңа кызыклы проектлар эшләп буларлык, шундый потенциал күрәм. Һәм ул беренчедән искиткеч матур тел, ул йомшак тел. Бу телдә безнең эксперимент эшләп караган бар. Без тәрҗемә иттек татар җырларын инглиз теленә һәм урыс теленә. Татар халык җырларын алып, шулай танылган җырларын бер эксперимент эшләгән идек. Нәрсәсе шундый шатландырды. Татар телендә әлбәттә ул беренче вариантында иң яхшы ишетелә.
İkinci bu olursa İngiliz dili, ondan sonra Rus dili. Bizden Tatar muzikası Muzikal til. Muzikal til. Bizim Tatar tili İngiliz tilinde jırlasan, bir öde ayırmay ol Tatar jır eken. Mine özüme indi şunday missiya koydum. Özümüzün tilimizni, sanatimizni, jır sanatın şunday yana derecede österge hem şu tilimizning, muzikimizning zo'r potensialini ko'rsatirga ham sifatli etib ko'rsatirga ham ul yuqori darajada bo'la ekanini ko'rsatirga. Demek Artur zor sahnelerge minse de Gollywoodmu ol Tatar jırlarını yangıratacak. Nishlab, men masalan sizga misollarni keltirsam, bugungi kunda Qozog'iston jurchisi Adam degan jurchi, onun yurak degan juri. Boshda yozilgan rus tilida masalan, onday populyarnosti avvalani tarjima etdi qozoq tiline. O jurni hozirgilar butun dunyo bo'ylab qozoq tilida o bütün milletlerinin yuragına kirgen jur. Yurak deb ataladi. Bundan bo'lsangiz iqtibor etarsiz. Demak, qozoq tilida kishi butun dunyoni shoqatirliq etib jir yozgan. Nega Tatar tilida ishlemas ekan? Tatar tilida bizning o'zimizning darajali mana shunday tilimizda jırlar shunday sifatli bo'lmasqa telish. Albatta bizning Tatar tili içinde, Tatar jırları içinde şiikler, kısalar, ramkalar bulga telish tugay. İmij turunda yaşab bitirmedik. Bugün senin imijini toplao, barlao, bulduru üstünde kimler işli, hem indi jırlaudan tış, jırşı kişiga bit әле бик күп башка эшләрне дә алып барырга туры килә. Тамашачы бит инде жырлаган процессына күрә нинди эшләр башкарасын тагын жырдан тыш дип әйтәсе килә. Барлык эшне дә минем концерт директорым юк. Барлык әзерлек эшендә, шулай ук имидж өстендә, шулай ук реклама өстендә, аранжировкалар өстендә, барлык зур процессны әлегә үзем алып барам. Әлбәттә, теге иҗаттан аерылып торырга кирәк. Шулай бик җиңел процесс түгел, авыр процесс, чөнки мин җырчы кеше дөрес яктан карасаң, аның булырга тиеш продюсеры, һәм инде менеджер булырга тиеш, әйме? Һичшиксез. Инде ул иҗатчы, иҗаты белән генә шөгыльләнергә тиеш. Ну, бүгенге көндә безнең әле bu show business ettirga kerak. Mana benim ko'rim bo'yicha endi ol hali birinchi adımlarını atlaygana boshladi. Shu darajali muzikaga әлегә үзем алып барам. Әлбәттә киләчәктә дә барысында килә битербез дип ышанып. Bu иҗат ялкынын түсендермимсең менә шундай. Иҗат ялкыны әйткәнемчә инде иҗат ул шундай утырам да җыр язам дигән әйбер түгел. Я бар, я юк. Иҗатка аңа әзерләнергә кирәк. Үзеңне бер җиргә менә бер инде иҗат şekilde kanatlandırır için kaydır da nidir situasyonlara gerek. Sen nişe gülüyorsun bana nire uşlu bugün auditorinin üzerine sen jelib etasin. Nerse bilen kızıksınalar alar, nerse ayırışalar aşıda buluyorsun. Ya bulmasa sen onların fikrin elige iste tutmuyorsan sen onların nişiktir. Min şuşunda özüm icatımı təqdim etem, hem onlarını terbiyeleyin dip hesaplaysan. Andı yakta var bit. Kaybırevler auditoriya nerse tili şunu bire, ikincileri ise Bunda benim ikinci variant şulayıqtır. Çünkü men birinci şartda icad bilen şug'ullanaman. Ol endi icad benim icadkim kadar o'sha ekan. Biz bit tege jırchilar biz ko'p ham har birisida o'zining nindidir, o'zining shusha jırın yo'nalishini taqdim etadi. Biz saylab olarga mumkinchilik beramiz. Menga shulay deb aytadi. O'shaymi, o'shamaymi? Bunda ikkigina so'rov, ikkigina javob. Şunun için benim maksat birinci şartda şunday saylavalarga mümkünçilik berege, hem de özümün icad işi ekan, elbette o meni quvvatlandırar, hem alda da icad eterge kuch beradi. Konservatoriya bitirgan kishiga shunday so'rov berasim keladi. Biz hozir shunday qiziqli zamonda yashaymiz. Umuman shu biznes bugungi kunda shunday qiziqli, onda hatto bir necha kun ichida umuman tovushi bo'lmagan, hatto слух диләр битендә шундай музыканы тоемлый алмаган кешеләр дә зур уңышларга ирешәләр, йолдыз булалар 2 көн эчендә. Ничек уйлыйсың, моның сырры нинде? Шулай булгач, димәк, тавышы булган кешеләрнең гомумән мөмкинлекләре чиксез булып чыга түгелме соң? Я булмаса, монда гомумән башка кануннар, башка механизм эшли дип уйлыйсыңмы? Сезнең фикереңне беләсең килә моның хакында.
Бүгінгі күнде шынында да артист үшін шығарға, халыққа өзін тәқдим етуге бикте мүмкіншіліктер бек көп. Ол да болса онлайн платформалар. Элек біздің ала, біздің дисклар шығадырық, кассеталар шығадырық, біз аны күтіп аладырық, барадырық, ол кассеталар бізде күні бойы әйлене. Бүгінгі күнде сен 2 ай, 3 ай бір жер әзірлейсің, сен ол жеріні басып әйлендірелер гіне. Mesela misal ғана кетірем. Шулай боларға мүмкін. Шonun үшін мында дүния шынында да бик нык өзгерді. Бұл түгі 3 күнде артист болған кішілер, ол біз шулай деп ойлаймыз ғана шын дұрысында. Демек, ол артист болған екен, ол мына былай ғана артист болып мұны біріншіде. Ол кіші ортында көп кіші ішлей. Или ол кіші өзде шунан қадыр түгі юқламыша шулай көп ішлей. Бірінші шушы әйтірге керек енді, ол ішшенлік өзінде мына шындай тырышлық боларға тиіш. Тырышлықсыз біріншікте де бір нәрседе шәп болын біріншікте. Әйдегіз біраз ғына фаразлап қарайық әлі. Артур шақсан сенің фаразларын іштесі келе. Татар жыры нендей өнелер філен бара, қоя таба барабыз, нендей мояққа таба деп етмешілі, нендей ұфығанда біздің көрінәмі yok mu білер үші қырыя. Ең яқшы жырлар, популяр жырлар yazılған 70-ші, 80-ші, 90-ші yıllarda, қазір жөнлі жырлар yazılмайды үйшілер де бар. Сенің фикірің нендей? Татар жырына келсек, біздің 90-ші yıllarına mesela алсақ, біз өскендегі хитлар, танылған жырлар. Мен айткенімше, бүгінгі күнде тегі бір жырны бір күнде эшләп яздырып тәкъдим итеп була. Элек ничек эшләделәр? Элек тулысынча барсында студияга барып, студия алып, бір ай буе ул студияда музыкантлар белән шу жырны һәрбер кеше, һәрбер музыкант үзеннән чыккан иҗат, жырна гына түгел, жырнан аранжировка эшләгәне шулай итеп эшләнә торган иде барысы да. Ул димәк, алар барысы да җанлы жырлар. Менә соңгы арада мин сизәм инде, без үзебезнең татар жырында булган менә шундый мелодика дип йөртәм. Без менә шуны әзрәк югалттык, менә шу мелодика дигән татар жырына хас мелодиканы. Менә шуны кайтарга кирәк. Менә ул хәзерге Артур Исламов башкаруындагы поп-рок юнәлеш белән мелодика, татар мелодикасы тәңгә килә аламы? Нигә юк? Сұрадым ғана ғафу етеміз. Мен бірінші ширатта өзіме мақсат қойған ол мелодика болсын деп. Жырларда есте қала тұрған, ол дәртлі жырлар екенде, ол өзінің бірінші ширатта мелодикасы білән, оланың дәртлілігі білән, ритмикасы білән есте қаларға мүмкін. Енді мелодика yoqtan жырларға келсе, әкінірек жырларға келсе, анда енді есте қала тұрған музыка, әлбәтте матур олып жырлайды, жырлардай мелодия боларға тиіш. Әйдәл хыялланып алыйк. Менә синең хәзер иҗатыңны үстерүгә бөтен максималь мөмкинлекләрдә биргәннәр ди. Менә нинди юнәлештә, нинди формада син иҗатыңны бүген үстерә алыр идең, әгәр дә сиңа максималь ресурслар бирсәләр? Матди ресурслар, әйме? Әлбәттә. Матди ресурслардан гына эш тормый бит. Монда беренче шартта әгәр дә синең менә син иҗат үзеңнең иҗат юлын эшлисең, үзеңнең юнәлешеңне. Бу бит монда синең җырларың язылмаган икән, синең әзер түгел икән, беренче шартта менә шу җырлар булмаган та бит күп макшам булсаң да син аны мәсәлән яздырта аласың ул җырны. Ул яздырта торган кеше бармы соң гомумән яздырырга ул кеше? Менә гомумән монда бит бөтен ресурслар бирелгән сиңа. Бөтен ресурслар булса да. Күзеңә китер, хыял концертын син әзерли башладың. Менә сиңа хәтта бәлки үзеңнең 5000 кешелек концертлар залы бирделәр сиңа, әйтеләр, Артур, әйдәле, зинһар өчен, менә иң шәп концерт эшлик. Менә сиңа кемне телисең, шул кешеләрне бирәбез дип әйтеләр. Нинди формада иҗатыңны син үстерер идең шушы? Нинди формада иҗатны үстерергә, нинди формада концертны? Менә концертны дип әйтик. Шундый концертны ничек оештырыр идең әйтик. Бүгенге мөмкинчелекләр белән ул визуал, ул да булса 3D шундый эффектлар белән бик тә шундый мөмкинчелекләр зур. Инде концертны эшләргә һәм әйткәнемчә инде беренче ратта синең ул концертны эшләр өчен синең үзеңнең шушы җыр концерт тупларлык җырларың булырга тиеш әлбәттә. Һәм ул җырлар синең ул җырларны беренче ратта көтеп алырга тиешләр. Халык көтәргә тиеш синең концертыңны. Без бит инде беренче ратта халык өчен
өзіміздің тамашашы үшін деп ижад етеміз. Бізге ең мөһиме шул. Біздің ижадыбызны қабыл етіп алалар екен, бірінші ширатта кіші тыңды екен, біздің оңыш шуннан башлана. Демек, шушы кішілер үшін біз әзір алға да өсерге, алға ижад еттерге, яңа. Міне әйткенімше, артистны шул халық ішлей, артист дейді. Халыққа өзінің ижадың білән таныштырып, өзінің ижадыңны сені қабыл етіп алалар екен, һәм олар үшін сен тағын да ішлейсің келе, һәм шулай өсе, міне шуны грандиоз концертқа барып жетіп була. Бары тек халық мәхәббәте белән. Артур, сольный проект турында сөйләшеп китәләр. Кайчан көтәргә, бәлки әзерләнеп ятадыр, менә шул турында да сөйләп кит безгә. Сольный проект безнең менә башланып китте. Минем былтырдан бирле яңа җырлар язылып тора. Әле алдагы эшлисе җырлар байтак. Мин аларны көтәм, кайчан инде булыр дип, чөнки алар барсы да миңа якын, барсы да җылы күңелем белән мин аларны көтәм. Сольный концертка дисәк, без быелгы көз озаганарак инде сольный концертка дип чыгып хыялланабыз. Кемнәрне күрергә мөмкин булачак әлеге концерт кысаларында? Нәрсә көтергән гомумән әлеге концерттан? Иң беренче чиратта ул жанлы рәхәт җырлар булачак. Тере музыка әлбәттә. Тере музыка Артур Исламов һәм Эльза Заяри булачакмы? Әзизи иҗатташ дуслар, әлбәттә ниндидер яңа дуэтлар. Безнең әйткәнемчә, безнең бик тә талантлы җырчыларыбыз, искиткеч яшьләр бар. Һәм инде үзенең һәрберсендә уникаль тавышы бар. Минем коллегаларым белән менә теге һәрберсе белән дә ниндидер шундый кызыклы бер материал эшләп була. Шуның өчен теге безнең татар музыкасы шушы тавышлар булган аркасында ул алар белән дөрес дип эшләсәң, ул тавышлар белән искиткеч шундый масштабларга күтәрә алына. Инде концерт турында сөйләштек, җырлар турында сөйләштек, имиджда читтә калмады. Әйдәгез, бер матур җырга да тукталып китик шушы мизгелдә. Тик сиңа карый күзләрем, гашык булмый кара син.
Тәсиридә карашың Йөрәк түренә кергәнсең Бу сөю өчен сөю күрәсең Бәхеткә ничек тә түзәрмен Миңа гына булсын диямын Үзлим эзләп таба алмыйм гүзәлне Күзлим күзләп туя алмыйм чибәрне Кемсең иң гүзәле кемсең иң чибәре Ул бит татар кызлары безнең татар кызлары Кемсең иң гүзәле кемсең иң чибәре Ул бит татар кызлары безнең татар кызлары Эфирда кунак бит шоу, біз давам етебіз. Студиябызда кунакта Татарстанның атказанган артисты Артур Исламов. Артур, біздің сұраулар сеңа бітті деп ойласаң, сен ялғышасың. Бүгін біздің сұраулар шынында бик көп. Әмма мұнсы сеңа көпке қызықлырақ болашақ, чөнки ойларға вақыт жоқ. Тез генә жауап берге керек. Әлеге сұраулар хишиксіз ихлас болашақ деп ойлаймын, чөнки тез генә жауап берсең, бұл бірінші башқа келген, біләсә кайсы фикерне айта аласың. Бірінші сұрауны өзім берем, Венера давам ете, әлбәттә Артурдан жауаплар. Яраткан түсің? Яшел. Шәшәгің? Роза. Бик яхшы, сезне билгеләүче төп яхшы сыйфат. Мин һәр нәрсәгә ашыгып хәл итәргә яратмыйм. Мин һәр бер нәрсәгә төптән тирән итеп карарга яратам. Фундаменталь кеше булып чыгасың, шулай. Искиткеч. Тискәре сыйфатың? Тискәре сыйфатым юк. Бик яхшы. Супер. Алайса сезнең иң яхшы уңай сыйфатыгыз ул үрчәтмешлек, скромность. Артур, кешеләрдә булган тискәре сыйфатларның кайсыларына түземлек, сабырлык белән карый аласың, күз йома аласың, гади итеп әйткәндә. Һәр бер тискәре якка да күз йомып карыйм мин. Чөнки ул кешенең проблемасы, ул минем проблема түгел. Шуның өчен монда Чөнки минем үземнең тискәре сыйфатлар юк. Шәп жауап. Кешеләрдә нинди сыйфатны югары бәялисең? Иратларда тырышлык, Хатын-кызларда? Хатын-кызларда ихласлык. Мәсәлән, иң бәхетле көнең дигән җөмләне әйтүгә нәрсә күз алдына килеп баса? Иң бәхетле көн. Иң бәхетле көн? Ие. Һәр көнем мин бәхетле. Бәхетсез көн? Һәр көн мин бәхетле. Бәхетсез көнем юк, чөнки бәхетсез дип утырырга безнең гомеребез бик кыска бу дөньяда. Шәп. Яраткан 3 китапны белән инде кеше яшәми торган утрауга алу мөмкинлеге булса, нинди китапларны алыр идең? Нинди авторларны алыр идең? Нинди китапларны? 3 китап. 3 китап. Азбука. Фундаменталь кеше аңладыңмы сен? Вдруг онытылыр хәрефләр дип әйме? Икенчесе? Тукай әсәрләре. Габдулла Тукай. Һәм өченчесе? Һәм өченчесе бренди мотивацион китап. Бизнес буенча. Битек алгатаба. Бөек шәхесләр арасында кемнең белән очрашырга теләр идең? Энрико Карузо булсын, Федор Шаляпин. Алар белән чәй Син барсын бергә бергә җыеп, Шәп компания. Шәйгә чакырга җыясың. Бик әйбәт. Синең өчен каһарман герой ул дибез дә дәвам итәбез. Үз милләтен, үз гаиләсен хөрмәт иткән кеше. Шәп. Яхшы. Яраткан шигарың, тормыш девизың нинди? Барсы да алда беренчесе. Икенчесе бусы да үтәчәк. Өченчесе начарда булырга мөмкин иде. Һәм дүртенчесе мен татар дип горурланып әйтәм. Һәм шулай әйтергә тиештә. Минем кебек ялгыз тамчылардан җыеладыр тулы илештә. Көчле булды бу. Көчле булды. Әгәр чит илдә, чит җирдә, гомумән башка планетада килеп, менә татар музыкасын, татар җырларын аңлатырлык бер генә җыр башкару мөмкинлеге булса, бер кайчан да татар җырын ишетмәгән кешегә, ул нинди җыр булыр иде? Синең башкаруыңда әлбәттә. Китмә сандугач. Рөстәм Якин. Әйбәт. Бик шәп. Бик зур рәхмәт. Инде хәзер, Артур, синең җырларыңны тыңлыйбыз. Рәхмәт.
sızlab yürtem Ныклап süyüğümni Bilesin bit küpten Eyde gittik berge Mehabet iline Şunlap kavuşurga Inde vakit jitken Әзір min barsına yirkem Tik min sinden cevap kütem Sınlama sınlama Ütkenge karama Yalgış bular diye Tüklerge yürrama Sınlama sınlama Yerağı zara Yaratkan yürekke Salırsın sen yara Sınlama sınlama Ütkenge karama Yalgış bular diye Tüklerge yürrama Sınlama sınlama Yerağı zara Yaratkan yürekke Salırsın sen yara Улыңны сырарга Килдим сиңа кишен Иртә кавышырга Ашыктырма дисең Ачып бир кадерле Күңелең серет Жавапсыз йөрәккә Мәхәббәтсез шитет Әзер мин барсына иркәм Тик мин синнән җавап көтәм Сыңлама, сыңлама Үткәнгә карама Ялгыш булыр диеп Күкләргә юррама Сыңлама, сыңлама Ерагы зара Яраткан йөрәккә Салырсың син яра Сыңлама, сыңлама Үткәнгә карама Ялгыш булыр диеп Күкләргә юррама Сыңлама, сыңлама Ерагы зара Яраткан йөрәккә Салырсың син яра Сайлап алды сине йөрәгем Сихерләде серле күзләрең Яныңда булырмын зур терәк Бу дөньяда миңа тик син кирәк Сыңлама, үткәнгә карама Ялгыш булыр диеп Күкләргә юррама Сыңлама, сыңлама Ерагы зара Яраткан йөрәккә Салырсың син яра Сыңлама, сыңлама Үткәнгә карама Ялгыш булыр диеп Күкләргә юррама Сыңлама, сыңлама Ерагы зара Яраткан йөрәккә Салырсың син яра Seni күрүдә Йөрәк тибә тап-тап Уйларым синдә Көне төне кат-кат Бармасымны мин Торам сиңа саклап Яннарыма кил Җиңел генә атлап Күкләрне сөйп иткән сөйне Миңа ахрысы Килә сөю янгынында Төрләп янасың Yandır Куеныңда мине балдыр Ирнәр синең мандыр Ләззәт дәрьясына калдыр Мәңге үз янымда яндыр Куеныңда мине балдыр Ирнәр синең мандыр Ләззәт дәрьясына
stereosuna doldur Mengu canımda yandır Kuyununla mine boldur Yürünler sine boldur Lezzet stereosuna doldur Mengu canımda Эфирда қонақ бит шоу тапшыруыбыздың ең актив өлішіне де көштік. Қалды? Артур, сен де бізде бірінші тапқан қонақта түгел, шоға крайне бек яқшы білесің. Тапшыруыбыздың ақырында келген қонақны біраз ғана ауыррақ халда қалдырыр үшін, тамашашыларының көңілдерін көтерілі үшін әзірленген тәмлі қойнар мезгілі бар. Шошы мезгілге келіп жеттік қазіргі уақытта. Ең бірінші, ең ілік, Артур, сеңа сұрау бересі келе. Сен импровизациялар яратасың? Импровизациялар яратам. Уммен минем тормыш гел шундый яңа экспериментлардан тора торган. Экспериментлар, импровизациялар яратасың ки, әлеге конкурс махсус синең өчен. Рәхмәт. Нәрсәдән гыйбарәт безнең әлеге рубрика. Берәм-берәм сәхнәгә чыгачаклар синең, безнең иҗади дусларыбыз һәм инде башкарачаклар үзләренең музыкаль номерларын. Сиңа җыр булса, икенче юлыннан, әгәр дә башка чыгыш булса, бер 3нче секундыннан кушылып китеп, тамашачыларны сөендергә кирәк булачак. Әзерме без? Иң мөһиме әйтергә кирәктер, алар һәрберсе төрле жанрда булачак. Әмма сиңа бу бер дә куркыныч түгелдер дип уйлыйм. Яхшы әйдәгез эшләп карыйк. Артык күрә, алар чыгалар, син кушылып җырлыйсың, без сезгә кушылабыз һәм алга таба атлыйбыз. Син әзерме? Әзер. Әзер булсак, әйдәгез беренче иҗатдаш дустыбызны каршы алабыз. Беренче чыгыш шансон стилендә башкарылырга тиеш. Артур, киттек. Selam. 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 Bize bir selam. Сәлам. Oyna. Киттек. Җырлыйбыз. Сөендер безнең Назар. Oftanma. Әйдә. Без беребез. Уфтанма, гомерләр яз кебек үтәдип, шал чәчен күрсәң дә уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Супер. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Уфтанма, уфтанма. Браво, Илназар! Браво! Илназар Артур Исламов. Киттек икенче дустыбызны каршы алабыз һәм икенче чыгыш бәйле безнең фольклор стиль белән. Киттекме? Халык җыры, каршы алабыз. Жидле лампа бишле каланкада ширгән төшле. Артур, сен- Лампа бишле Of yüreğim su birge sirken istemez düştü. Of yüreğim su birge sirken istemez düştü. Браво! Рәхмәт, Миңа бик зур. калсам, монда Татьяна Ефремова. Артур Исламов, алкышлар. Яңа Процесс җырлар китте. аласыда юк әйеме инде шул кушылдың Мин аны озак процесс дип уйлыйдым, ул шулай тиз генә бара икән. Шулай тиз булса гына ул чын дәрәҗәсендә җанлы җырлар була. Бүгенге тапшырудан соң өр-яңа альбом язырга бар. Хәзер була безнең регги стиле. Башалабыз чаттагы Рәхмәт. иҗатдаш дустыбызны. Киттек әйдә. Кайсы кайында жыры? Ага. Регги стилинде. Әйдә. Регги стилендә. Монда Аккайын арасына, аккайыннар янына, кереп киттең син егерет, әй кагына, кагына, сылусының ак күлмәге, син аклыкка күңелдең, сүзләремә син үзеңдә, кайын булып күреннең. Кайсы кайында, кайсы син, аерым мин тик торам. Ялгыз кайынны кышканмын, мин аны син дип торам. Кайсы кайында, кайсы син, аерым мин тик торам. Ялгыз кайынны кышканмын,
Min аны син дип торам. Афәрин! Яңа төркем барлыкка килә бугай безнең сәхнәдә. Автор башкаручы Тимерхан һәм Артур Исламов. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Так. Чираттагы стиль синең өчен минемчә бик җиңел булачак, чөнки бу классик стиль, академ стиле. Шуңа күрә, әйдә. Алкышлар белән каршы алабыз. Чиратта кунагыбызны. Нашлыгын укшыра кирәк бу шартта. Sono solo soli all'orizzonte mancano le parole, sì lo so che non c'è una stanza quando mancan sole, se non ci sei tu con me. su le finestre mostrai tutto il mio cuore che hai acceso chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Time to say goodbye. Paesi che io ormai non esistono più. Adesso sì vivrò con te. Su navi per mari che io lo so non esistono più. It's time to say goodbye. Bravo! Афәрин! Сабина һәм Артур Исламов һәм Сабина. Рәхмәт бик зур. Ринат, миңа калса әлеге концертка безне карап утыручы тамашачылар арасында менә килеп күрердем, шушындый концертка барыр идем дип утыручылар. Минем әлдә аркада костаннар йөри. Тагын бер кадал кышлыйк әле безнең кадерле кунакларыбызны. Артурга шундый сюрприз ясагыз өчен рәхмәт сезгә. Чираттагы әле сюрпризлар бетмәде Артур. Чираттагы чыгыш сине шулай тамашачыларыбызны шаккатырга мөмкин ахыр чиккә кадәр. Хәзер инде без җырлап тормыйбыз, әзрәк хәрәкәтләнәбез. Нинди стильдә икән хәзер күрерсең. 3 2 1 Артур сезгә кушылырга кирәк булачак. Парапканабыз да ярамыйчы. Эльза юк бүген шуңа күрә. Әйдәр. Бик зур, Афәрин. Нигә мин Артур Исламов түгел Венера? Артур, бик зур рәхмәт. Барлык чыгышларда миңа калса тамашачылар тарафыннан югары бәягә ия булырлар. Венера ничек сиңа? Ис китмәле булды. Мин дөресен әйткәндә шушы берничә минут эчендә тулы бер концерт караган кебек булдым. Һәм бу концерт ис киткеч шәп дәрәҗәдә. Рәхмәт сезгә. Әйдәгез, барлык рәхмәт әйтик. Ләйсән, Сабина, Татьяна Ефремова, Илназар һәм Тимерхан, бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Ис киткеч.
Артур, бүгінгі тапшырубызда сені ялықтырмадық мы? Башта шушы сұрауны берем әлі. Yok, ben bik rəxətlənib келдім sizin tapşırığa, çünki Gülküzədə baram bik şunday intellektual, bik şunday dürüst tapşırı, kirək tapşırı bizning xalqımız üçün, millətimiz üçün, həm gələcəkdə sizə zor oңышлар, həm kəlәсе şuraşlara qədər рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Мен ойлым тамашачылар әлеге тапшыру аша синең белән якыннанрак танышканнардыр дип. Шулай, Шунасы үміт килә, танып шәхсән без әлеге хисләрне тоябыз. Алга таба синең сәләтең белән гомумән bütün хыялларыңны тормышка ашыруга Рәхмәт теләп olsun. калабыз. Бар нәрсәдә үзеңдә бар, синең ак юл сиңа. Amin, Артур. rəhmət olsun. Артур дөрес әйтте, саубулашмыйбыз, киләсе очрашуларга кадәр дип кенә әйтәбез. Артур бик зур рәхмәт шул күңелдә. Ә сезнең белән бер атнадан шушы урында, шушы вакытта очрашырбыз. Исән-имин булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз, пока-пока.